Сәлам, дуслар! Стилист авылда проекты көч туплап, яңадан сезнең экраннарыгызга кайтты. Мин Исмаил Софиулов һәм бүген без Биектауда. Дуслар, үзем образым турында да сөйләп китәсем килә. Бүген миндә блузка, майка һәм чалбар Чибәр брендыннан, шәхси брендым. Аяк киеме карагыз әле, нинди матур. Бу елны алган идем һәм җәй буе рәхәтләнеп киям. Бу Мак брендыннан. Баш киемем. Карагыз әле, нинди матур татар орнаментлары белән чигелгән. Бу безнең Казан бренды Ююклыдан. Монда җәннәттер инде. Нәрсә генә юк монда. Әйдәгез карап алыйк әле. Носки, трусы, әбиңнәргә, егетләргә, кызларга. Нинди генә матур-матур әйберләр монда менә Зола дигән даже брендлары. Субханалла. Әле монда ни күргәнем бар әле минем. Пәлтә кирәк булса, пәлтә дә бар. Кәчтүм, бабай кәчтүме кирәк булса, бабай кәчтүме дә бар. Шушы бабай кәчтүме мин үземә дә алыр идем. Күрәгез әле, шундый матур. Хәзер бит инде ретро стиль дигән нәмәсе э, тагын кайта безгә. Һәм хәзер бу бигрәк тә актуаль була. Әле дәвә нигә шалтыраткан идем, әйтәм, барман да бабайның бер кәчтүме үземә. Менә моннан алырга була. Бигрәк тә матур җәйгә самый то дигән. Менә дуслар, монда Cartier да бар. Cartier коробкасында Calvin Klein сәгатьләре. Менә сәгать турында әйтсәк, менә сез сез менә комментарийларда языгыз әле, сәгатьләр йөртергә яратасызмы? Актуальмы ул сезгә? Телефонда бит вакыт карарга була. Мин стилист буларак әйтә алам. Сәгать ул образны тулландыра. Карагыз, дуслар, нәрсә таптым. Бигрәк тә матур һәм актуаль лоферлар монда. Бигрәк тә лаконичный. Аның, аларның әле пяткалары да шулай бөгелә. Бик матур. 1500 сум. Менә дигән бәясе. Кая шундый бәя таба аласыз сез? Бер кая да Биектауда. Килегез безнең базарыбызга, Биектау базарына. Исмәгыйль промокодын диясез дә сезгә тагын скидка ясарлар. Ансысы шутка. Ә, бер әбе. Күчте, күчергә тиеш. Сез карагыз. Фәридә. Менә кием алмадык, зато Биектауның җиләк-җимешләрен алдык. Гөлчәчәк, менә сезнең турында шу хәтле күп ишеттек. Сез кул эшләре белән шөгыльләнәсез. Менә ничек, э, каян сез аласыз идеяларны, ничек э, илһамланасыз? Мин кул эшләре белән 2017 елдан шөгыльләнә башладым. Мин үзем бию буенча укытучы. Һәм инде балаларга әзрәк кенә костюмнар теккәндә э, әти-әниләргә булышып җибәрергә, костюм тектерү бик кыйбатка чыгадыр. Шуннан инде түбәтәйләр, изүләр, хәситәләр тегә башладык. Ә менә э, үзегез менә каян киенергә яратасыз сез? Мин инде күбрәк э, возможность булганда Биектаудан үзебездән һәм дә инде Казаннан, безгә бит Казан бик якын. Биектаудан кая киенергә сезгә ошый? Нинди кибетләр, мәсәлән, сез безгә тәкъдим итә аласыз? Кибетләр тәкъдим. Кая булса да, сәүдә йортына барганда шундый. Безнең Биектауда сәүдә йорты бар. Шунда барып, э, төрле э, үзегезгә ошаган киемнәрне алып киеп йөрергә мөмкин. Ну, Биектауда кая киенгәннәрен белмим. Ә сез үзегез кая киенәсез? Төрле җирдә, ну, күпчелек э, теге Озоннар, шундый җирләрдән Ага. заказ белән кайтам. Ә монда Биектауда иң яраткан э, кибетегез бармы? Юк, Биектауга без әле менә яңа гына дисәң дә була күчендек. А, күчендек. Шуның өчен әйтә алмыйм. Күбрәк яшьләр киенә, наверное, в Казанда. Казанда. Биектауда смешные цены бар өстә, ТРК янында. Шу- И, И тагын ТРКда бар, икенче этажда. Я, өченче этажда. Өченче этажда э, егетләр өчен инде анда, әйе? Менә мин үзем шәхсән көндәлек киемнәрне күрше кызым Айгөлдән алырга яратам. Ул мине нинди кием яратканны, нинди стиль яратканны, размерымны белә, өйгә китерә дә бирә, миңа шундый уңайлы. Ул Биектауда. Әйе. Аның кибете Биектауда бар. Юк, юк, ул Дербышкада кибете, мин үзем дә Дербышкада торам. Монда ерак түгел, 10 минутлык кына юл. Әйе, әйе. Ә мин мин бит әле җырчы. Район мәдәният йортында эшлим. Ә сәхнә киемнәрен без инде я тектерәбез, я инде Казандагы кибетләрдән алабыз. Рителя, ну сез бик матур киенгәнсез бүген. Рәхмәт. Ул сезнең чалбарлы юкмы, юбкамы? Ие, чалбарлы Әйдәгез, юбка. күрсәтегез әле менә шулай. О, субханалла. Ризәлә, э, киемгә аена ничә сум тотарга әзер? Ой, төрле вакытта төрлечә. Әйбер ошый икән, бер күлмәкне кыйбатка да алырга алам, алырга могу. Менә миңа ошавы мөһим. Белмим, санаганым юк. Ну, ничегрәк әйтергә, бер 30 мең, наверное. 30 мең. Һәр ай саен шулай киенәсез. Ну, может быть, плюс-минус. Субханалла. Кызлар, сезгә егет таптык. Әйбәт киенәсез. Дуслар, героебыз белән танышырга вакыт та җитте. Мин аны күптәннән беләм, бергәләп спектакльдә уйнаганыбыз бар. Ул инде җырчы һәм җыр укытучысы да. Аның тавышын ишеткәч, сандугачлар кушылып җырлый. Әйдәгез, танышабыз. Әдилә! Сәлам, дустым! Сәлам, Әдилә! Әдилә, Алла матур итеп киенгәнсең дә инде. Шундый, хәзер минем эшем тагын да кыенрак була бит инде сине киендерергә. Әзерләнгән специально шулай эшләгән ул. Әдилә, нәрсә, ничек җәйләр үтә? Җәйләр яхшы үтә. Мин укытучы булгач, минем хәзер каникуллар. Шуңа күрә мин ял итәм, авылга кайтам, Татарстан буйлап йөрим. Сабан туйларда матур итеп йөрдем бу елны. Менә күптән түгел инде Питраудан кайттым. Нишләдең анда? Ял иттем. Я, Җырламадым да, ял иттем. Ие. Сине белгәч, син кая булса да баргач җырлыйсың бит бөтен төштә. Юк, юк, анда ял иттем. Әле бүген җырлап күрсәтәсеңме безгә? Кирәк булса җырлармын, яхшы. Дуслар, кирәкме? Җырлый, ул матур җырлый, дуслар. Әйдә, нәрсә, э, кая киенәләр соң монда? Ничек үзең кая киенәсең? Биек тауда киенә, киенергә буламы? Синең Менә корсетың бигрәк тә танылган корсет инде, менә. Ие, ие, корсетны дус кызым Ләйлә Хашитова брендыннан алдым. Биектауда әлбәттә киенеп була. Минемчә, теләгән кеше кая да булса киенә ала. Биектауда безнең базар бар инде, әлбәттә. Һәм ие, шулай ук сәүдә үзәге бар. Сәүдә үзәгендә үзем дә шаккаттым андагы точкаларның күплегенә. Шуңа күрә кешеләр анда да киенә. Минем әнием, мәсәлән, ул кибетләрдә дә бик матур, бик кызыклы әйберләр таба ала. Хәзер дә сиңа эзләп тә карыйбыз, дуслар. Сез әзерме? Ну, миңа бик кыен була, сразу әйтеп калам. Чөнки шундый чибәр Әдилә бүген бизәнеп килгән. Менә редакциягә әйтергә булыр, следующий раз сине предупреждать итәргә. Аңгырып кайттым. Дусларым, ерак илләрдән. Әдиләне бүген Мадлен дигән кибетендә киендерәбез. Ике образ хәзер сайлашакбыз. Безнең Әдилә инде э, сәхнә, э, сәхнә кешесе. Ләкин бүген бераз э, Әдиләне бүтән стильгә күчерәсе килә. Бераз генә эксперимент ясыйбыз бүген. Әйдәгез, карыйбыз. Баштан ук инде әйберләрне карап чыгабыз. Аннары инде Әдиләгә шушы образлар э, җыя башлыйбыз. Бик матур киемнәр монда. Берсеннән караганда нинди генә матур-матур күлмәкләр юк. Мин Әдиләдә күрәм озын буйлы күлмәк, чөнки аның буе да озын, үзе дә матур, чәчләре дә озын. Хәзер нинди булса да җәйге күлмәк табырга мөмкин булса. Менә бик матур. Монда әле мин караган идем. Монда менә шундый джинсовый жилет бар. Бергәләп ничек булыр икән бу? Матур булырга тиеш инде. Монда сумка белән дә аннары хәзер эшләрбез. Хәзер башта уйлыйм мин, уйлыйм. Размерлар буенча булыша аласызмы миңа? Сез просто скажите да-да. Дуслар, без әзер беренче образга Әдиләне җыйдык. Менә шундый матур шәһәр образы булды. Әдилә әле җыена безнең Истанбулга. Менә шулай ук Истанбулга барыр идеңме? Дөресен әйткәндә, ие, минемчә, мин моның белән менә шәһәргә бик теге чыгар идем дип тә әйтмәс идем. Ә менә диңгез буенда берәр эссе якта йөрер Чөнки идем. тегелгән сумка синең дә. Һәм гадәттәгечә мин шәһәрдә бик ачык беләкләр белән йөрмим, күкрәкләр белән йөрмим. Рәхмәт, рәхмәт анысына. Менә күбесенчә без күрсәк тегелгән сумкаларны, алар безнең пляж белән ассоциация туры килә. Ләкин мин сезгә әйтә алам, бу шундый must have зур дик трендлы, халык тренды булды инде, шәһәрдә дә шундый сумкаларны кулланырга була. Ул да бигрәк тә матур кызларда күренәчәк. Менә яулыкны менә без битән кибеттән алдык. Шундый крахмаллы яулык, әбиләр яулыгы. Хәзер Әдиләдә дә ул шундый матур итеп күренә. Һәм инде икенче кибеттән без аксессуарлар алдык. Менә беләзек матур, шундый матур беләзек таптык, кылалкалар. Әдилә, менә үзләренең хисләреңне әйт әле зинһар өчен. Миңа бу образ бик тә ошый. Мин әле мондый төсләрен дә бик яратам. Менә яулык та, минемчә, җәй көне башка киеп йөрергә кирәк. Әйе. Мондый матур яулык булгач, аны кимичә йөреп булмый. Әйе, 150 сум яулык тора. 150 сум. 150? 150. Күлмәк безнең 3000 тирәсе. Менә образга карасак, ул бигрәк тә безнең арзан, ләкин шундый бай һәм зәвыклы итеп күренә. Ә без, дуслар, хәзер икенче образга күчәбез. Сез комментарийларда языгыз, ничек сезгә беренче образыбыз, ә без киттек икенче образ җыярга. Безнең икенче образыбыз әзер. Әдилә, сиңа ничек? Мин дөресен әйткәндә, мондый образны шәһәрдә күрсәм, бик матур дип әйтер идем, кешедә күрсәм. Ләкин үзем гадәттәгечә болай киенмим, белмим никтер. Чөнки сиңа ул яңадыр. Ие, минем өчен бу яңа стиль. Ие, мин гадәттә футболкалар да кимим, мин жилетлар да кимим. Ничек без экспериментка эләктек әле. Сиңа яңа сыйфатлар күрсәттек, яңа образлар күрсәттек. Минем өчен ул бик мөһим, чөнки бу минем беренче максатым, яңа образлар, яңа яңа хисләр тудырырга. Менә шушы хисләр туса, эләктем. Эләктем, Аллага шөкер. Менә э, синдә шундый матур ит, э, кигән буй-буй буйлы-буйлы принтлы чалбарлар. Сиңа ничек алар? Миңа чалбарның фасоны ошый һәм хәтта төсе дә бик ошый. Мин җәй буе берәр сары әйбер алыйм дип кибетләрдән эзләнеп-эзләнеп йөрдем. Менә бу штан минем күңелемә бик тә ятты. Чөнки сары төсләр, шундый май төсләре, алар э, тренд төсләре, шушы җәй төсләре инде. Менә жилеточка да монда бигрәк матур итеп туры килде. Сиңа ошыймы? Миңа ошый. Ләкин бу минем өчен гадәти образ түгел. Ага, яңа. Ие, яңа. Яңа. Менә. Дуслар, сезгә ничек? Сезнең фикерләрегезне комментарийларда көтеп калабыз. Әдилә, без синең яныңа буш кул белән килмәдек. Минем кулымда Яратам косметикасы, ул бердән-бер беренче татар косметикасы. Бу бокста булган һәрбер продукт буыннан буынга күчкән рецептлар нигезендә ясалган косметика. Шәп. Һәм Әдилә, шушы бренд синең кебек татар мәдәнияте һәм табигыйлык синтезы. Шуны яратып сиңа тапшырам. Рәхмәт, бик зур. Сез нәрсә бүләк итергә белгәнсез. Мин яратам косметикасын, үзем дә бик яратам. Аларның кремнарын кулланам. Кадерле тамашачылар, сез дә яратам косметикасын яратып кулланыгыз. Бу чыгарылыш тиз узып китте. Биектау чыннан да үзенчәлекле һәм тарихи урын. Ә иң мөһиме кешеләре күңелле һәм ачык. Сезнең белән Исмаил Суфиулов һәм Стилист авылда тапшыруы булды. Киләсе очрашуларга кадәр. Муа!